Зей басу кырларында ертенге сәгатьләрдән алып төнгә кадәр комбайннар гөрелтесе тынмый. Көннәрнең аяз һәм коры булуы эшне тоткарлыксыз алып барырга мөмкинлек бирә. Барлык хуҗалыкларда да урып җыю эшләре тулы көченә бара. Зей Агро фирмасының ялкын бүлекчәсендә көзге будай суктыру белән мәшгульләр. 3 бригада оешкан, комбайннар 2 бригада 5 комбайн, 1 бригадада 4 комбайн. 3 бригада көзге будай сугабыз. Бу шипкәдә, алгада, ялкында. Урожай әйбәт. Бер басудан 73 центнерга кадәр чыкты. Менә бу басуда суга башладык. Контрольный обмолот 60 центнер гектарыннан. 180 гектар мәйдан биләүче көзге будай басуында 4 комбайн эшли. Контроль суктырып карау гектарыннан 60 центнер уңыш күрсәткән. Бөртеклеләрнең дымлылыгы нормага туры килә. Шуңа күрә комбайннар да җиңел бара, хәтта эшләгәннәренә күздә иярми. Уңыш мул булгач, комбайн бункеры да тиз тула. КАМАЗ машиналары суктырылган икмәкне Зейр элеваторына илтә. Комбайнчыларның һәр минуты исәптә, техникалар туктап тормый. Зей Агро фирмасы механизаторы Марат Лукманов 4-нче сезон комбайн штурвалы артында. Погода әйбәт тора, машиналар җитәрлек. Комбайннар ватылмыйча эшлиләр. Мондый темп белән барса ала бирсә, урып җыеп алабыз. Район буенча бөртеклеләр барлык мәйданның 11%-ында җыеп алынган. 1 гектардан уртача уңыш 51 центнер тәшкил итә. Икмәк булса җирдә була ди халык. Машина йөртүчеләрнең, комбайнчыларның максатлары уртак. Иң мөһиме уңышны яңгырларга кадәр югалтуларсыз җыеп алырга исәпләре. Адилә Борханова, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре.